Hayırlı kеш, hürmetli cemaat, bizde kеш indi mine. Bugün ana çürük koydum Rus tilinde. О грамотности татар в Российской империи деп. Ленинді айтқан оқыдым, әгер де революция болмаса де татарлар бойлары басып алыр еді Рәсейні. Алар Ленин соқланып сөйлеген міне мәселен татар халқында білім бик юғары дәрежеде бүтән милләтләр белән чагыштырганда, хатта урыс халкы белән чагыштырганда да югарырак тора татарлар дип. Чөнки беләсезме, ул татар бит гомумән укыган, алар хөкүмәт бер тиен акча чыгармаган. Байлар мәсәлән теге дингә каршы чыга алмаган, алар динне тырышканнар битергә, кешеләр җитмәгәч, инде бигрәк тә Екатерина икенче килеп киткәч Казанга динне алай кысмаганнар инде. Шунда да мин әнә Оренбургда архивта караган иманда күп документлар татарларны ничек мыскыллап мәчетләрен явып күп эшләгәннәр инде. Екатерина чорында бик алай бик нитмәгәннәр инде. Ан алдыннан бик кысканнар дин ягыннан татарны. Шуннан соң инде менә хатта нидә Петербургта да мәчет бар бит, 1913 елны төзгәннәр алар. Мәскәүдә мәсәлән 1812 елда татарлар Наполеонга сугышта каршыда катнашкан өчен аларга шул батырлык өчен рөхсәт биргәннәр, шул 100 еллыгына багышлап мәчет төзергә. Петербургта 13 елны шул әллә 12 елмы, 12 ел инде Романовларның 300 еллыгы шул нарга рөхсәт иткәнме инде төзергә мәчет. Шунда да хатта татарлар төзгәннәр дә янында шунда теге кемдер бүтән бина төзгән. Татарларның мәчетеннән зуррак булсын дип, мәчете күренми торсын дип. Шуннан соң инде бер вакыттан соң татарлар каплаган инде түбәсен. Булар инде битте инде буларның төзүе дип алганда тотын ниткәннәр, каплаганнар түбәсен. Татарлар бит манараны куйганнар. Шуннан соң булар ачула килеп шулай аны Екатерина икенче мәсәлән вакытында Казанга килеп мәчетләр төзергә рөхсәт биргән. Нинди мәчетләр? Электә бу бераз булган инде, таш мәчет. Бу кадәргә кадәр, бу вакытка кадәр тик рөхсәт булган агачтан. Агач бит узакка җитми инде, ул чири дә тора. Шуңа күрә бу рөхсәт биргән. Анарга зарланганнар. Татарлар, менә мусулманнар бик һавага сузылган манаралы шундый зур-зур узын зур-зур мәчетләр төзиләр дип. Екатерина җавап биргән. Мин патша җир йөзендә, һавада мин патша түгел, алар күпме телиләр, шулар алар хак белән ничек мыскыллап төрлечә безнең милләтне, татар халкын, мусулман халкын тыйырга, изгәләргә тырышканнар инде. Шунда да татар халкыбыз укып менә әйтәсе килә, ул авыллардамы, кайдамы, һәр авылда мәсәлән анда татар байлары бер ярдәме белән шул мәдрәсәләр, мәчет янында каршысына дип әйтәләр инде, мәдрәсәләр төзгәннәр. Мәдрәсәгә берсе утын китереп торган, акчасы биргән утынга, берсе яктыртып торган, берсе аз булса да ашатып торган байлар, сәүдәгәрләр, татар бит сәүдәгәр халкында байлар. Шуңа күрә алар ярдәме белән мәчетләр төзелеп, татар халкы белем алып, инде чит илләргә дә йөргән татар халкы. Ул вакытта сөйләгән иде Мисыр, Фарси, Персия, Төркия, төрле илләргә барып татарлар белем алып кайтканнар. 5, 10, 15 ел укып. Менә шулай җәмәгать. Бу бит менә ничек сөйләмәгез, Габдулла Тукай безнең бөек шагыйрыбыз. Менә шушында еракта түгел, берничә 300 метр, 400 метр шуннан аның һәйкәле бар. Сквер аны исемле. Әйтәсе килә. Ул бит татар стан инде Казан губерниясендә яшәгәндә бит андый белем бирмәгәннәр анага. Ул бит вакытында шул теге Уральск, ягъни Җаек вакытта дип аталган шәһәргә барып, шунда туганнары да турып, шунда шунасы мәдрәсә нәрсә, шунда турып, шунда ул укып, кеше булып, шунда
шул татарлар Уральский шәһәре, инде Уральский дип әйткәч, инде шул Уральский да Уральский Җаек шәһәре дә торып ул менә шул татарлар, алар инде лайыклы аерым аларга һәйкәл койса да була, чөнки шул байлары мәдрәсә төзгән, анда татарлар үз татарлыгын югалтмыйча, татар телен саклап, динне саклап, анда Кызыл мәчет, ягъни аны татар мәчете дип атыйлар. Вакытында мин 7нче елны барган идем, алар бик яхшы кабул иттеләр шунда. Хатта мин хакимәттә дә булдым инде, анда хакимәттә бер җитәкче сорады мине, кемдә туктадың? Мин әйтәм, мин туктадым Шамшаевларда. Ул әйтә, менә бездә сөйләгән, член ЦК Компартии Казахстана, депутат Верховный Совет Казахской ССР Шамшаева. Мин онытканмын кудачаны безнең. Апам мәрхүм инде, аның кияүнең мәрхүм инде, шуның bir туганы инде шунда, ул вакытында шул Уральский шәһәрендә, Җаек шәһәрендә турып, шунда атаклы адам булып яшәде. Шул кич инде мин аның нинде, мин белмим дип әйттем, чөнки оныткан икән. Шул кич мине чакырдылар, мин такси белән барып кайттым, аның коттеджында, анда кунак булып кайттым инде. Татарлар музейына, Габдулла Тукай музейына кертеп күрсәттеләр. Мин анда урамда йөреп, Габдулла Тукайның һәйкәлен күрдем, урамын күрдем. Шунысы инде татарлар чакырдылар. Берәүнең юбилее җәмгыятьтә, шунда мине кунак иттеләр, сыйладылар инде. Анда минем чакыртып алган им племянник, шул дип әйтәләр, Нимирә, аны теге апам мәрхүмнең шун малае, шунда өйләнеп, казак кызын алып, шунда тора, хәзер дә тора инде ул Җаек шәһәрендә. Шуны мин дә чакырттым, шунда утырдык. Күңелләшеп, татарлар бик күңелле шулай вакыт уздырдылар. Без шунда шатланып утырдык инде. Татарлар, мин шунда сокландым да, мен әйтәм, безнең милләттәшләр бирешмиләр икән бабаларыннан. Шул теге нәрсә, казак әйтә, бата ди, батасын үтәп шулай ничектер бабалар кушканча үтәп шуны яшиләр икән. Татар телендә сөйләшеп, күңелле вакытлар уздыра. Анда менә шул татар халкы дөрестә революция кадәр күбесе сокланган. Кайсы кемнәшкән инде татар халкында билеме югары дәрәҗәдә әйткән иде. Менә шунда мин аны биргән идем. Радлов дигән, Фукс дигән татар халкы турында сөйләгәннәр. Татар халкы ничек билем яраткан халык, акыллы шундый халык дип. Менә безнең авылда да татарлар күбесе шул дингә бәйләнештә телен саклап калганнар. Минем Одессада абыем Әхмәт Гәрәй, Алексей дип инде паспорт буенча инде ул әйткән бер вакыт миңа. Менә кара ди, бездә авылда ди татарлар, шунда бер гаиләдә бар ди, бер малай ди югары белем алган, безнең гаиләдә ди 5 малай ди, безнең 8 малайдан 5 малай. СССРдан соңрак инде бездә түләп укып чыкты, 6 кеше югары белем алды. Әти безнең мулла булды. Ул татарда электән булган, тәрбияләгәннәр балларын билем алыгыз балам дип. Хатта мин әни мәрхүм күрше берәү килсә кунакка, күршегә тәрәзәдән күрсәтеп әйтәдер, сокланып, менә балам укы, кеше бул, менә күрдеңме, аксиякләр бара дип. Балам укымый исән чагында, мин күзем йомылса берәүгә дә кирәкмисең. Шуны әйтәс килә, татар халкында бик яхшы әйтем бар. Байлык, бер айлык билем мәңгелек дигән. Чөнки билем бер кайчанда кешегә югалтырга, дөньяда югалырга бирми ул. Истанбул шәһәрендә булдык, анда зур зиярат бар, анда хатта безнең Максуди, тагы кем шәхесләр җирләнгән, берсе Сорбоннада укыткан профессор булып, берсе булган ул вакытта Мустафа Кемаль Ататюркның ярдәмчесе булып йөргән ул вакытта. Әгәр дә татар надан булса, кем алган шундый югары дәрәҗәле эшкә чакырый аларны? Җәмәгать шуңа күрә туган телебездән башлап, менә мин инде икенче чыгарышта сөйләрмен инде ничек безнең ник ул менә безнең тырыштылар империя, Россия империясында безнең телебезне бетерергә, аны дәвам итәчәкмен, Алла бирсә, шуны карарсыз инде. Хәзер мен аны тамамлыйм, чөнки вакыт тиз генә уза да китә. Сау булыгыз.